Хөрмәтле Татарстан президенты, кадерле кунаклар, Русия Федерациясендә урнашкан татар авыллары эшмәкәрләренең Казанга җыелуына 4 ел вакыт үтеп китте. Бу мөһим чара белән кызыксыну артканнан арта бара. Быелгы форумда катнашырга теләүчеләрнең саны 6000гә җитте. Төбәкләрдәге татар оешмалары туплаган исемлекләрдә бүген нәкъ шулкадәр эшмәкәрләр исәпләнә. Шуларның уннан бер өлеше бу залга җыелды. Халкыбызның борын заманнарда туплаган күркәм сыйфатлары, хезмәт сөючәнлеге, сәүдә-икътисад эшенә хирыслыгы, тапкырлыгы, кыюлыгы, тәвәккәллеге күптән билгеле. Бүген татарның мондый сыйфатлары яңа шартларда бигрәк тә кирәкле булып чыкты. Милләттәшләребез яши торган татарча сөйләшүче, гореф-гадәтләребезне саклаучы авылларыбызны тупларга омтылуыбыз очраклы гына түгел. Татар авылларында гомер итүче, дөнья йөген тәртәгә җигелеп тартучы булдыклы һәм милли җанлы эшкуарларыбыз хәзерге җәмгыятьнең иң уңган, иң актив затлары. Авыр хәлгә калган, хәтта бөлгенлеккә төшкән зур хуҗалыклар урынына крестьян-фермер ширкәтләре, эшкәртү цехлары, шәхси хуҗалыклар корып халкыбызга кирәкле продукция җитештерү бу бик кирәкле һәм мактаулы хезмәт. Илнең татар авылларында меңләгән милләттәшләребез шушы юлга басты. Эшмәкәрлек хәрәкәтен әйдәп баручы авыллар турында аерым әйтәсем килә. Алар сафында Татарстанның Кукмара районы Вахит авылы, Чуашстанның Шыгырданы, Самара өлкәсенең Гали авылы, Башкортстанның Төмәнәк авылы, Оренбурның Ягъфәр авылы, Пенза өлкәсенең Әләзәне, Мордовиянең Әзүркәсе, Түбән Новгородның Зур Рбишчысы һәм башка бик күп халкыбыз теленә кергән авыл исемнәре. Хөрмәтле президиум, кадерле милләттәшләр! Мин Башкортстан Республикасы Чакмагыш районы Аблай авылы авылыннан Айдар Наил улы Габдуллин булам. 10 елдан артык фермер хуҗалыгын җитәклим. 50 гектар җирдә бөртекле культуралар, мал азыгы, шикәр чөгендере җитештерәм. Һәрбер гектар җиргә бер баш исәбеннән мал тотам. Эшчәнлекнең уңышлы баруы өчен гаилә тормышындагы татулык та әһәмиятле. Гомер юлдашым Светлана белән өч бала тәрбиялибез. Улым Артур минем юлдан баруы да куанычлы. Башкортстанда районыбызның эшкуарлыкка караш уңай дияргә нигез бар. Без дә үз чиратыбызда җәмәгатьчелек тормышында аерылмыйбыз, халык белән бергә бер казанда кайнап яшибез. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, мөхтәрәм илебезнең төрле төбәкләреннән килгән газиз милләттәшләрем, дин кардәшләрем, әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Татар халкының күркәм гореф-гадәтләреннән ул кардәшләре белән җыелышып матур мәҗлесләр уздыру. Әгәр дә инде ул төп йортта уза торган булса, ул бигрәк тә күркәм дә һәм мәгънәле дә. Безнең халык гасырлар дәвамында шулай түгәрәк өстәл артында олылар киңәшенә таянып, мәсьәләләрне чишә торган булган. Без бүген, Рөстәм Нургалиевич, атасының өенә төрле яктан кайткан малай-кызлар кебек, сезнең янга Казанга килдек. Менә күрешергә, сезнең алгарышларга бергә сөенергә, нәрсә дә булса, дөресен әйткәндә, алып та китәрбез әле дигән ният белән дә килдек. Һәм төп йорт ул беркайчан да килгән кунакларын, балаларын буш җибәрми бит инде. Һәм ул чынбарлыкта шулай да. Сез безне үз итеп, яңа эшләргә канатландырып, читләр арасында болар безнең егетләр диеп күтәреп җибәрәсез. Сезнең җитәкчелегегез астында Татарстан Республикасының менә Конституциясендә язылган 14нче маддәсендәге менә нигезләнеп тә Бөтендөнья татар конгрессы чит төбәкләрдә яшәгән милләттәшләребезгә биниһая зур ярдәм күрсәтә. Без шуның өчен сезгә бик рәхмәтлебез. Исәннәрмесез, без Саратовский областьтан. Мин хочу әйтергә рәхмәт шул организаторларга, то, что безгә организовать иттеләр, весь татар халкын оештырдылар. То, что возможность бар һәрбер кешегә оештырылып, үзләренең опытларын сөйләргә, кемдер үрнәк ала ул кешеләрдән, кемдер үзенең способностьларын кемгәдер передает. Ну, рәхмәттән руководительләргә, то, что алар организовать итәләр ярмаркалар, то, что халык может үзләренең продукцияләрен үзләре сатарга. Ну, социальный рыноклар хәзер ачылды күп. Ну, рәхмәт, нәрсә тагын үзләренә әйтергә. То, что бирәләр производительләргә үзләренең продукцияләрен производить итәргә. Хәерле көн барыгызга да. Сезне чын күңелдән менә үзебездә Татарстанда, безнең калабызда сәламлибез һәм сезнең белән күрешү үзе бер, бер гомер. Дөрестән дә бик менә матур экспозицияләр күрдек, нинди эшләр, кем нәрсә белән шөгыльләнә һәм монда күргән эшләр алар безнең һәммәбезгә дә үрнәк булып торырга тиеш. Күп кенә әйберләрне без бер-беребездән өйрәнәбез. Әйтик, республика күләмендә эшмәкәрләр өчен, авыл хуҗалыгында эшли торган кешеләр өчен мөмкинлекләр бик зур. Менә аңа карамастан, сезнең менә читтә үзегезнең ниндер уйларыгызны тормышка ашырып, матур-матур авыллар, шул ук чакта телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне онытмыйча, безнең республика белән, татарлар белән арабызны онытмыйча, менә матур итеп эшлибез. Шуңа күрә шушы форманы без киләчәктә дә кулланырбыз һәм шулай киләчәктә дә күрешергә насыйп булсын. Сезгә барыгызга да уңышлар һәм бик зур рәхмәт. Әлбәттә, бүген менә сезнең бик кызык чыгышлар, һәммәсенә без зур игътибар бирәбез. Менә мин сорадым, күпме кеше килде? 700гә якын кеше килде. Килергә теләүчеләр 6000 иде. Шуңа күрә бу киләсе килгән кешеләрнең күләме арта барсын һәм дөрестән дә без горурланабыз үзебезнең татарларыбыз белән, кайда гына Татарстанда гына түгел, кайда гына булсалар да, алар һөнәрле, булдыклы кешеләр, шул ук чакта үзләренең гореф-гадәтләрен, телләрен, диннәрен онытмыйлар. Безгә авылны сакларга кирәк. Әгәр дә без авылны сакламасак, безгә үзебезнең телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне саклау бик авыр булачак. Шәһәрдә ул мәсьәләне хәл итү бик авыр. Менә безнең министр образования монда Актаныш түгел, монда татарча бөтен әйберне хәл итеп булмый. Әлбәттә, безне бу мәсьәләләр бик каты борчый һәм без сезгә таянабыз бу мәсьәләдә. Сезгә һәм дин әгъзаларына без җәй менә җәй көне аларны чакырабыз һәм бер кат менә сезнең белән очрашабыз. Ул үзебезнең менә читтә торган татарлар белән нык элемтәдә булу безгә бик зур ярдәм. Мин сезгә һәммәгезгә дә хезмәтегездә уңышлар һәм сез истә тотыгыз, Татарстанда сезнең сезне гел көтеп торабыз һәм көчтән килгән нинди ярдәм күрсәтә алсак, ярдәмне күрсәтергә без әзер. Без сезнең эшегез белән горурланабыз. Читләр, чит өлкәләргә барганда мин үзебезнең татарлар белән очрашырга тырышам, ниндидер ярдәм күрсәтергә тырышам. Әлбәттә, сез дә менә шушылай безгә килүегез безнең республика өчен бик зур ярдәм һәм сезгә бик зур рәхмәт шуның өчен. Уңышлар сезгә. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, татар дөньясы һәрдаим сезнең ярдәмегезне тоеп яши. Татарстан белән элемтәләр елдан ныгый үсә бара. Без бергә булганда зур көч. Болар татар халкына киләчәккә өмет белән карарга мөмкинлек бирә, нигез бирә. Сезгә бүгенге җыенда катнашучылар исеменнән олы рәхмәтләребезне җиткерергә рөхсәт итегез. Хөрмәтле коллегалар, 5-нче Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыенында катнашучылар чыгышларыннан күренгәнчә, авыл хуҗалыгы тармагында булган бөтен авырлыкларга карамастан, авылда яшәүче милләттәшләребез тырышып эшли, уңышка ирешү юлларын эзли һәм таба да. Кем дә кем шушы сезгә тәкъдим ителгән резолюцияне эшкәртеп, киләчәктә өстәп эшкәртү белән кабул итәргә дигән кешеләрнең кул күтәрен сорыйм. Кулларыгызны күтәрегез. Төшерегез. Кемнәр каршы? Каршылар юк, битарафлар, битарафлар юк. Бер тавыштан кабул ителде. Рәхмәт, резолюция кабул ителде. Кадерле милләттәшләр, шуның белән 5-нче Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыенын ябык дип игълан итәм. Катнашуыгыз һәм нәтиҗәле эшегез өчен рәхмәт. Киләчәк эшләрегездә уңышлар, иминлек, саулык насыйп булсын.